очень рады, что сегодня выступаем. Для нас очень важно, как нас примут. Да, мы готовы. Алла! Nursuz qolar edik şirlarımda sizler Ey suyuklem sine hising minem eşen Hali haman zenger taman Sinin hising zenger taman Sinin hising Tizre bizger Ayasken bu tizrek yaktırıp gitsin Yüreğimden şıkılarım Yupa gitsin barışlarım Yupa gitsin barışlarım Barışlarım Koysun tizrek gözlerime minim Sözlerime koysun nurlar tizrek Senin işin yaşın bari senin işin Sigen yarım İrken minim yaran hanım Senin güzel Rahmat bizlar.
Рахмет, достар. Юлия Гарифуллина һәм Казан Club Project. Дөрес әйтеп итмәгез. Юлия, бик зур рәхмәт. Идел бит ул, киң бит ул дигән җырны мондый интерпретациядә беренче тапкыр ишетүем. Юлия Гарифуллина, Казан Club Project. Менә дөрес дип әйтим әле. Җәмәгать, менә без килгәч монда тәмләп сыйландык әле Казан шәй барда. Әгәр дә инде сезнең шушы коллективны тыңлап, тірі музыканы тыңлап, бір кеш отырып, шәй ішеп, тәмләй берләр ашап кайтасыз килә икән, Казан шәй барға рәхим итә аласыз. Юля шунда да җырлый.